Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Чоллыда барлык автомобильләрне дәреттән туктаттылар. Шәһәрдә тоннель операциясе узды. Беренче һәм икенче бала тугач гаиләгә ай сайын акча түләнәчәк. Мондый хукукка кемнәр ия? Бәйрәмнәрдә дә дәвалау учрежденияләре эшләячәк, аларның графигы нинди? Шәһәрдә автомобиль йөртүчеләрне тикшерделәр. Инспекторлар тоннель операциясын үткәрде. Берничә сәгать дәвамында ЮХД инспекторлары 30 хукук бозу очрагын теркәде. Тоннель операциясы шимбә иртәсе башланды. Тикшерү өчен Казан проспектын сайладылар. Инспекторлар барлык нечкәлекләргә, хәтта аптечкага кадәр игътибар итте. Во время проведения операции «Тоннель» проверяется не только наличие необходимых документов у водителя, которые должны быть согласно правилам дорожного движения, но также и через базу административная практика наличие неоплаченных штрафов согласно законодательству. Берничә сәгать эчендә 30 хукук бозу очрагы теркәлде. Алар арасында машина белән идарә итү хукукыннан кыла калган килеш рульгә утыручылар, штраф түләмәүчеләр дә бар. Мондыйларны полиция бүлегенә озаталар, беркетмә төзиләр, кагыйдәләр белән килешмәүчеләр дә бар. Судебный пристав у меня, получается, изъяли из карты. Получается, а как они действуют, вы сами знаете, потому что они забирают определенную сумму по частям. И, как говорится, то, что и получается в ГАИ, не отправляют их. Вот в этом вся и причина. Тоннель операциясы тагын дәвам итәчәк. ЮХД инспекторлары машина күп булган участокларны сайларга тырыша. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, Яманкар. Акбарс трансфер уешмасы лицензиясыз калырга мөмкин. Пассажирларны Казан-Чаллы маршруты буенча йөртүче уешмага карата республиканың транспорт министрлыгы судка мөрәҗәгать иткән. Автобуслар пассажирларны тукталыштан алып китеп, Казанга кадәр алып барган, әмма автовокзалларга кермәгән. Транспортта диспетчер белән элемтә булмаган, бу пассажирлар өчен куркыныч. Хәзер әлеге уешманың автобуслары йөрмәсен өчен төрле чаралар күрергә ниятлиләр. Мисал өчен шәһәрдән читтә юл патруль хезмәте тикшерәчәк. Кагыйдә бозган автобусларны туктатып башка җибәрмәячәкләр, пассажирларга трассада калырга туры киләчәк. Шуңа күрә шәһәрдәшләргә куркынычсызлык турында алданрак кайгыртырга киңәш итәләр. 31 декабрьдә муниципаль маршрутлар буенча йөри торган трамвай һәм автобуслар төнге 2-гә кадәр шәһәр халкына хезмәт күрсәтәчәк. Азатлык мәйданында салют кичкә 22 сәгатьтә була. Халыкны өйләренә кайтару өчен төп проспектларда йөри торган транспорт чараларының саны артачак. Киләсе елдан Россиядә беренче һәм икенче бала тугач яки уллыкка алгач айлык акча түләнә башлый. Мондый хукукка Россия Федерациясендә даими яшәүче һәм 2018 елның 1 гыйнварыннан соң бала табучы хатын-кызлар ия. Әлеге сумманың күләме һәр республиканың яшәү минимумына бәйле. Балага айлык түләүне алу өчен Татарстанда гомер итүче гаиләнең акча кереме бер кешегә 13713 сумнан артмаска тиеш. Пособие күләме 8490 сум була. Икенче балага акча пенсия фонды билгели, беренче баланыкын социаль яклау органнары. Для того, чтобы получить эту ежемесячную выплату, женщина должна обратиться в органы социальной защиты и предоставить следующие документы. Это паспорт, свидетельство о рождении ребенка и доходы своей семьи за предыдущие 12 месяцев перед месяцем обращения. Ежемесячная выплата на рождение первого ребенка назначается со дня рождения ребенка, если обращение последовало в течение 6 месяцев со дня рождения ребенка. Если этот 6-месячный срок был пропущен, то ежемесячная выплата будет назначена со дня обращения. Хәзер дәүләт учрежденияларының яңа ел бәйрәмнәрендә эш графигы турында. Шәһәрнең барлык поликлиникаларында иртәнге сәгать 9-дан көндезге 2-гә кадәр дежур табиблар эшләячәк. Шул ук сәгатьләрдә табибны өйгә чакыртырга була. Стационарлар һәм ашыгыч ярдәм хезмәте тәүлек буе эшли. Бик нык кирәк булган очракта аерым белгечләргә дә барырга мөмкин. Яңа ел каникулларында лор табиблар балаларны Кама балалар медицина үзәгендә, зурларны 1-09 хастаханәсендә кабул итәргә тиеш. Если взять дежурство врачей-офтальмологов, которые будут организованы с 9 до 14 часов в таком режиме, то есть 1 и 6 числа это детская поликлиника номер 5,
2 января это детская городская поликлиника номер 6. 3-7 января это Камский детский медицинский центр будет обслуживать население с проблемой глазных заболеваний. 4 января будет городской поликлиники номер 3. И 5 и 8 это детская городская поликлиника номер 4 имени Ахмеровой. Яңа елга кадәр 5 көн калды. Телекләр чынга аша башлады инде. Балаларның барысы да Кыш бабай кулыннан бүләк алырга кыялана. Телекләр чынга аша хәйрия акциясе кысаларында Кыш бабай балаларны фатирларына килеп котлый. Акция берничә ел оештырыла, шул вакыт эчендә 4000гә якын баланың теләге үтәлде. Наша Тана гулбат нечками, тихотанью доречками. Все, молодец, вот, спасибо тебе, порадовала девушка. 11 яшьлек Даша каушап Кыш бабай өчен алдан әзерләп куйган шигырен онытты, әмма югалып калмады. Икенче танылган шигырны сөйләде. Әлегә кыз баланың сөйләме начар аңлашыла, әмма ел сайын алга китеш бар. Даша минем ярдәмчем дип шатлана әнисе. Чиптә түгә идәннәрне дә юа. Соңгы вакытта аш бүлмәсендә дә әнисенең уң кулына әйләнгән. Бүген Дарьяның бер хыялы чынга ашты. Кыш бабай аңа планшет бүләк итте. Верить в Деда Мороза, да, верить. А мы каждый год наряжаем елку. Здоровье как бы получше стало. Миша Айдемировның адресын Кыш бабай бик тиз тапты. Ул аны ел сайын котлый. Михаил 6-нчы сыйныфта укый, начар сөйләшә. Нигездә үз хисләрен ишарәләр белән күрсәтә. Якыннары малайның әйтергә теләгәнен картиналар аша да аңлый. Миша рәссам, әмма өйдә бер картина да юк. Барысы да бәйгеләрдә катнаша, мәктәп стеналарын бизи. Киләсе елга Миша үз эшләрен фотога булса да төшерергә вәгъдә итте. Чаллы икмәге компаниялар берлегеннән Кыш бабай аңарга яхшы камералары телефон бүләк итте. Увлекается с рисунками, рисует, на конкурс отправляет в школе. Вот. Пригласили ДК «Энергетик» на елку. Вот эту елку он сам украшал. Ждал Дед Мороза, елку украшал. Хәйрия акциясе дәвам итә, теләкләр чынга аша, иң мөһиме ышанырга кирәк. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, күтәренке яңа ел кәйфләре телим. Нужна медсправка на права? Звони в клинику современной медицины. Категория Б за 1 час от 700 рублей. Телефон 47 55 66. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж. Обновленный банный комплекс «Лилия» приглашает отдохнуть от привычной городской суеты. Комфортные современные парные, бассейн, комната отдыха 59 26 91.